أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Rabbim, kaderli din kardeşlerim, hem başka dünya yüzünde yaşayan adamlarım, min sizinle şuşunday matur günlerde Allah-u Teala'nın birgen nimetlerini yaşawımızga siyinirge şakıramın. Çünkü şuşu dünyada nindi rahatlıklar var, nindi kıyınlıklar var. Olar barsa da Allah-u Teala'nın nimetleri. Hem de Allah-u Teala şuşu hatlı baylıkны, şuşu hatlı nimetini bergen için biz de ona özümüzün siyubuz bilen cevap berge tiyişbiz. Hem de ne için siyerge tiyişbiz? Çünkü bizni tege dünyada onun bilen uçraşu kite, uçraşır için biz ekrinlep özümüzni ezirlerge tiyişbiz. Әзірләу үшін енді дини білірға керек, Құр'ани Кәримні оқырға керек. Ең мөһиме, оның ең нық бізден сұрағаны 5 вақыт намазны өтерге керек. Шушы вақыттағына біз өзімізні тәрбиелей алабыз. Біз нешік тәрбиелей алабызсың өзімізні? Біз яхшы кішілер болырға тиішбіз. Кішілерге ярдәмшіл болырға тиішбіз. Тик изгелекләр һәм игелекләр эшләргә тиешбез. Шул вакытта без Аллаһыбызның иң яраткан кулы булырбыз. Мин үзем Дүртөйле районы Биектау авылында яшимен. Гомерем буе пенсияга чыкканчы үзебезнең авылда мәктәптә укытучы булып эшләдем. Һәм дә укытучы эше ул бик изге эш. Шушы изгелекне бирүне дәвам итәр өчен Аллаһу Тәгалә мине үзенең дини юлына бастырды. Мәдрәсә тамамлап, Коръән укырга өйрәнеп, һәм дә үзебезнең авыл мәчетебездә теләгән кешеләрне укырга өйрәтеп, шулай итеп Аллаһыма дингә хезмәт итеп, матур итеп яшәргә тырышам. Аллаһу Тәгаләне яратып, аны хөрмәт итеп, шигырьләр дә язам. Үземнең 3 китабым чыкты. Беренче китабым Йолдызларга юл ярам дигән китап, икенчесе Гөрләвекләр. Өченчесе балалар өчен, чөнки мин балалар белән эшләгәч, балалар тормышын яхшы беләм. Иншасыз дәфтәр, һәм дә 4нчесе инде үзем мөнәҗәтләр яза башладым, дини шигырьләр яза башладым һәм аларны дөнья күрсәттем, аларга дөнья күрсәттем. Менә иң беренче үземнең дини шигырьләрне укып күрсәтәсем килә. Бу инде бәләки брошюра минем үземнең үзебезнең авылда мәчет ачылгач Азан моңы дигән иң беренче шигырьне яздым. Менә шушы шигырьне укып күрсәтергә ният кылдым. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Авылыма тарала азан моңы. Туктап тыңлагыччы бәндәләр. Халкым күңеленә иман кирсә, пакланыр, сафланыр күңелләр. Мәчет айы нурга, моңга шуңган. Яманлыктан саклый авылымны. Азан моңын тыңлыйк авылдашлар. Кабул итикче изге иманны. Тулы иман белән яшәт Тәңрем. Коръән тотсын бәндә куллары, изге ислам дине дуга белән яшәсеннәр Раббым куллары. Якты мәчет эшләренә керик, тезелешеп басыйк намазга, Ходай юлаларын төгәл үтик, телик иминлек авылыбызга. Дуга кылыйк, сорыйк Аллаһыдан, кайгы күрмәсен туган илебез, азан моңын көндә тыңлыйк әле, ерак китсен хәсрәтләребез. Һәм дә тагын бер шигырьне укып күрсәтәсем килә. Бирче иман дип атала. Тормыш дигән юл чатында уйланып басып торам. Биргәнеңә шөкер итәм. И Раббым, минем Аллам. Тыңгы бирми күңелемә алдындагы гынахым. Раббым, кудрәтең киң, чистарсын иде җаным. Аллаһым ризалыгыма үз итәрмен исламны,
тик хак юлдан атлат мине, кабул итче догамны. Яшәтче безне, Аллаһым, саулыкта, исәнлектә. Син бөек көч, Раббыбыз, синдә иман, кодрәт тә. Кайгымны кайгыртмачы, гомер бир һәр балама. Сакла явыз яманнардан, бирче иман дөньяма. Дөньяга 2010 елны чыккан иң беренче китабым Йолдызларга юл ярам. Шушы китабымнан әле көз вакыты, көз мизгеле, шуңа күрә Алтын көз дигән шигырьне укырга ният кылдым. Яшел хәтфә агачлар киемнәрен үзгәртте. Кайсы сары алтыннан, кайсы кызылтан киде. Исми торчы җитез җил, җитәр инде, шаярма. Сокланыйк матурлыкка, ачуланма син юкка. Җилкәй җил тынып калды, ишетте кебек мине. Алтын мизгел, көяз көз, таң калдырсын син безне. Таң калдырдың син безне. Сихри дөнья кыска гомерле, үтеп китәр алтын көз. Күбәләк карлар явар, салкынына гына түз. Һәм дә тагын бер шигырем, бу шигыремне мин бик яратып укыйм, матур сүзләр әйтик. Кешеләргә матур сүзләр әйтик. Шумсын бар дөнья нурга, рәхмәт бәләләрдән юла. Тормыш асылы шунда. Кешеләргә матур сүзләр әйтик. Яратыкчы яшен һәм картын, кара кайгы килгән чакта да бүләк итик күңел хөрмәтен. Кешеләргә матур сүзләр әйтик. Күрә белик уңай сифатын, яхшы сүз изге гамәл белән. Үтик дуслар тормыш сукмагын. Кешеләргә матур сүзләр әйтик. Нур балкытып күңелендә, изгелекләр җирдә ятмый диләр. Бәхет көтәр яшәр көннәрдә.